Qozan Millet жиынын qabul ете. Şorağa Tataristan Respublikasынан, Россияның 68 төбәгінен, 12 шет елден 500 милләттәшебез жиылды. Регионнарда milli mənfəqətlər oqlanamı? Татар санын киметмәс үшін не эшләргә? Эфирда Таяның нұқтасы тапшыруы, студияда Алмаз Ғафиятов исәмсіз. Xeyirli кеш, muhtaram милләттәшләр. Шунда сіз безнең илебезнең төрле якларыннан килдегез һәм сезне безнең студияда күрүебезгә без бик шат. Милләт җыены ул инде аерым бер чара булып тора. Нәкъ менә безнең татарларны һәм милләттәшләребезне берләштерү урыны буларак. Данис, менә шуннан да, әгәр дә кемдер бәлки белеп бетермидер әле, менә бу чараның максатлары турында ишетәсе иде. Ни өчен уздырыла ул һәм ялышмасак әле киләсе елга безнең юбилей да көтелә бугай. Әлбәттә, бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан менә милләт җыены. Узган елны без Татарстаныбызның 100 елы уңаеннан без милләт җыенын җыйган идек тарихта беренче тапкыр һәм анда татарның гамәл стратегиясын кабул иттек милләт җыены тарафыннан. Быел без шулай ук бу проектыбызны дәвам итәбез һәм милләт җыенында менә 500 вәкил, сез үзегез саннарны әйттегез, 68 төбәктән һәм 12 чит илдән 500 милләттәш. Безнең бүгенге көндә бөтен дөнья татар конгрессының 510 оешмасы 76 төбәгендә 45 чит илдә. Шуңа күрә, менә бу пандемия шартларында безгә шушы 500 кешене генә җыярга рөхсәт булу сәбәпләре Роспотребнадзорның таләпләре нигезендә чикләүләр аркасында, әлбәттә без 1000нән артык тәминләгән халыкны да җыеп, біз съездларыбызны да уздырабыз. Ел дәвамындагы булган төрле катламнарыбыз белән төбәк тарихын өйрәнүчеләрне дә, татар дин әһелләрендә, татар хатын-кызларында, татар яшьләрендә, төбәк тарихын өйрәнүчеләр һәм гомумән менә без әлеге җыеннарны аерым катламнар буенча җыйган вакытта августта менә хәзер инде сентябрь аенда біз шушы милләт җыенында киләсе бөтен дөнья татар конгрессының 30 еллыгына әзерлек кысаларында да һәм инде әлбәттә яшерен батырын түгел, октябрьнең 15-ннән ноябрьнең 5-нә хәтле безнең бөтен Россия күләмендә җан исәп халык санын алу мәсьәләсе дә тора. Менә әлеге сынау галәмәтенә biz лайыклы рәвештә ныклы адымнар белән барабыз һәм җан исәп алдыннан гына бу җыеннарны җыеп ниндидер шишу мәсьәләләрен, ниндидер мәсьәләләрне карау түгел. Бөтен татар конгрессы һәм менә бирегә җыелган безнең милләт җыены вәкилләре, делегатлары, ул безнең илебезнең төрле төбәкләреннән, чит илдәге татар оешма җитәкчеләре, вәкилләре, татар дин әһелләре, зыялы шәхесләребез, татар интеллигенциясе, төбәк тарихын өйрәнүчеләр, галимнәр, тарихчылар һәм менә алар тарафыннан үзлексез рәвештә еллар дәвамында даими рәвештә ул эш алып бара. Һәм менә биредә дә аларның менә шушы пандемия шартларында да бергә бердәм булып татарның мәркәзе булган Казанга җыйналуы да аның нигезе шунда. Син әйттең, әйемдә 500 генә кеше җыя алдык дип, ләкин элемтәдә бит хәзерге мөмкинлекләр Zoom аркылы безнең инде барыбер алар элемтәдәдер. Мөхәммәд хәзрәт, сез үзегез белән таныштырып китсәгез иде безнең тамашачыларны һәм сез ниндирәк бурычлар дип әйтик бу максатлар белән килдегез милләт җыенына? Без Уфа шәһәреннән Ихлас мәчетендә Улемалар шурасы рәисе, мәхәллә рәисе менә әйтәләр бит. Милләтне бер көнгә туплыйсың килсә, аны сыйга, хөрмәткә чакыр диләр. Инде милләтне бер елга туплыйсың килсә, гаскәр тот диләр. Инде милләтне мәңгелеккә туплыйсың килсә, аның мәдәниятен, мәгърифен үстердиләр. Без менә бүген Казанга күңелебез сылтаны дип киләбез. Фикерләр өчен, мәсьәләләрне уртага салып күрер өчен. Менә халык мәкале бар бит. Ком җыелып таш булмас диләр. Кол җыелып баш булмас диләр. Аллаһка шөкер, безнең Казан калабыз таш кала. Күп калага баш кала. Үтсә ханым, шуннан да Казан шундый берләштерү урыны булып торамы безнең инде төрле җирдә яшәүче милләттәшләр өчен? Әйе, менә бу җыенга чакырганнары өчен Татарстан хөкүмәтенә, башка бөтен дөнья татар конгрессына зур рәхмәтлебез. Безнең эшләрне күреп, безне чакырганнары өчен. Монда нәрсә әйтәсе килә? Монда килеп без өйрәнеп китәбез. Безнең үзебезнең дә ул җыеннар бара. Менә әле генә без фестиваль эшләдек бит инде, ансамбльләрне, фольклорный 500-дән артык кеше җыелды, 2 көн ярым булды ул тоже җыен бит инде.
Millət жиынында біздің милләтләргенә бұрынғы жырларны, гомуми күренешләрне күрсәтү булды. Шул ук вакытта диктантка килик, 800-дән артык Акалфак хатын-кызлары оештырдылар диктант язуны. 800 кеше ул бит тоже жиын. Әйтәсе килә инде менә без балалар белән күбрәк эшләргә яратабыз. 4 яшьтән алып мәктәпкәчә белән эшләү дөресрәк дип табабыз, чөнки аларга менә нык керә. Аннан алар ялкаулана башлыйлар. Менә шуңа күрә менә без инде конгрессны яһалап бетерәбез. Безгә татарча китаплар балалар өчен кирәк була бит инде. Рәхмәт, конгресс шуның белән ярдәм итә. Менә шул инде. Әле яшьләр җыеннан соң да без шулай ук әлеге студияга кунакларны, яшьләрне татар милләт дип янып йөрүче яшьләрне җыйган идек. Ринат әфәнде, менә шулай ук Себер татарлары арасында килгән яшьләр бездә менә ни өчендер татар оешмасы юк дигән проблеманы күтәреп чыктылар. Ни өчен? Себер татарлары бит инде ул аерылып тора торган дип әйтик бу очракта татарлар, ләкин әлегә кадәр шишелмәгән мәсьәләләр күп. Менә милләт җыены күпмедер дәрәҗәдә нидер проблемаларны хәл итәргә ярдәм итәме сезнең? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Исән хөрмәтле миндәшләребез, чынлап та бүгенге көнгә үзгәрешләр күп бара. Үзгәрешләр дигән нәрсә инде ул? Менә татар халыгы шу хәтлегә многогранный халык ул, генетический код белән. И аның аркылы без борчыладыр алда ничек хәтлегә зур күп оешмалар җыела дип. Менә без күрдек бүгенге көнгә, аларны җыеп китереп булмый. Бүген мөмкинчелек бирергә кирәк, әгәр дә берничә егетме, берничә кызмы, берничә эшмәкәрме, галимме тели икән бер яклы татарлыкны күрсәтер өчен җыелырга, без аларга ризалыкны бирәбез. Яның аркылы бүгенгә төзелде төмәндә координационный совет. Анда бүген 22 оешма кирде. Аллага шөкер, бер белән киңәшеп эшләргә, өйрәнергә кирәк безгә. Өйрәнергә һәр вакыт аларга мөмкинчелек бирәйек, үзләрен яхшы ягын ачарга, күрсәтергә, танытырга. Менә безнең бер кашын Элемтә Казан белән өзелгәне юк. Шып-шын буенча рәхәтләнеп, менә ел буе эшлибез. Инде менә бүген алдагы көндә күрәбез. 2 атна эчендә тагын да ныграксын үзен бердәлекне күрсәтергә кирәк. Яшьләр бүген көнгә безгә караганда акыллырак, көчлерәк. Алар бүтәнчәрәк күрәләр. Алар коммуникация процессы бүтәнчә. Безнең аралашу бер төсле. Алар бүтәнчә күрәләр. Менә алар аркылы без табырбыз яңа юл дип күрәбез. Һәм бу эшләр башкарылырга тиештер инде яшьләр белән бергәлектә, монда бәлки аерып карарга да кирәк түгелдер. Юк, без бергәләшеп эшләү бик мөһим. Бергәләшеп кенә. Зәлия ханым, сездә ниндирәк эшләр башкарыла һәм сез нәрсәләр белән горурланасыз, нәкъ менә әлеге юнәлеш буенча башкарылган эшләрдә? Әйтәсе килә әле бит инде җыен турында. Казанга инде без юлны сывытмыйбыз, бик күп еллар, күпме балаларны алып килдек. Һәм инде күпме яшьләрне, хатын-кыз оешмалары белән килдек. Монда без аралашабыз, туганлашабыз. Һәм инде проектлар белән бүлешәбез. Менә әйтәсем килә, татар кызы проекты хәзер шул хәтле матур җанланып китте. Ә инде Башкортстанда үткән Нәүрүз гүзәле татар кызының да аның сценарийсын, аның идеясын алып шул хәтле матур, зур күләмгә, зур дәрәҗәгә чыкты. Шуның өчен кайбер чакта кешеләр аңламый да, әйе без киләбез Казанга, рух алырга, дәрт алырга, юлларыбыз ачыла, канатлар чыга. Шуның өчен кайтып тагын да без бик күпләтә зур дәрәҗәле чаралар үткәрәбез. Менә ниндирәк эшләр башкарыла? Чыннан да монда бик мөһим бит. Менә шу милләт җыйны кысаларында гына түгел, иң мөһиме әле аннан соң да ниндидер эшләр башкару. Менә элекке елларны әгәр дә алсак, шулай ук сез әйтеп киттегез, менә Казан мисалында, шул татар кызы мисалында үзегезнең үрнәкләрне булдырдыгыз дип. Һәм тагын ниндирәк эшләрне бәяли аласыз? Нидерәк эшләрне хәзер бит инде менә яшьләр белән күп эшләргә кирәк. Мин яшьләргә басым ясар идем. Әлеге вакытта менә сәләт лагерысында эшләп килә ул. Бездә дә эшли. Балаларга, балалар бакчасына һәм инде бик күп эчтәлекле үрнәк ала торган зур бәйгеләр үткәрелгә тиеш, фестивальләр. Менә җырлык алада бит инде. Җырлык әле фестивале шул хәтле күркәм, анда бөтен гореф-гадәт, тарих, туган тел, туган ил барысы да бар. Шуның өчен һәм инде һәр вакытта да журналист булгач мин бөтен дөньяга таратасым килә шушы менә матурлыкны, шушы күркәмлекне, инҗи мәрҗәннәрне таратасы килә шушы дөньяга яхшылык белән, үзебезнең үрнәк белән. Чиләбе өлкәсендә ниндирәк эшләр башкарыла икән, Кадиминур әфәнде? Мин үзем Магнитогорск шәһәреннән татар оешмасының рәисе булам. Безнең татар халкы шәһәребездә яшәүче, ул тамыры белән күбесе Татарстаннан, чөнки без анда 30-нчы елларда
шәһәр тезерлер өчен күп китерелгән халык. Бүгенге көндә 40 меңгә якын халык яши. Мына үзебезнең дә 3 октябрьдә безнең җыен үтә шәһәребездә. Шунда без иң беренче мәсьәлә бүгенге көндә шул халык переписи. Халык санын исәпкә алуга әзерләнәсез. Шуңа күрә безнең иң беренче мәсьәлә безнең халык үзен татар дип язсын өчен. Моның турында әле без тапшыруның икенче өлешендә сөйләшербез. Данис, гамәл стратегиясын әйтеп киттең син узган елны дип. Менә хәзер инде 1 ел узды, ниндирәк эшләр башкарылды. Хәзер менә шулай ук аның буенча җитди эш алып барыламы? Бик дөрес сорау. Мин шуңа күрә милләт ул турыда әйтеп узган идем дә. Милләт җыены тарафыннан бүгенге көндә татарның гамәл стратегиясы менә бердәм рәвештә кабул ителгән икән, аның менә еллар дәвамында эшләп килә торган шушы проектларның берләштерү чараларының нигезе бар икәнлеген дәлиле булып тора. Һәм татарның гамәл стратегиясының гамәлгә ашыру эш юнәлешләре билгеләнде. Татар халкының милли үзенчәлек дәүләт программасы яңа яктан яссылыкта өйрәнелеп, үзгәртелеп, финанслар белән беркетелде. Һәм менә әлеге көндә 1 ел дәвамында без нәтиҗә ясаган вакытта менә шушы төрле юнәлешләрдә мәгариф, мәдәният, тарих, татар яшьләре белән эшләү һәм милли тормыш һәм дин төрле яссылыкта без менә милләт җыены кысаларында да аерым бөтен татар конгрессының милли шура утырышын уздырдык. Менә әлеге мәсьәләләр анда каралды да. Һәм эш мин әйткән вакытта да аерым әйтеп уздым. Бөтен дөнья татар конгрессы һәм аның канаты астында эшләүче татар оешмалары булачак җан исәп алдыннан гына эшләрен күрсәтеп, шишу юлларын карап, менә монда килеп фикерләшмиләр. Ул даими рәвештә, өзлексез рәвештә аларның көндәлек тормышлары. Биредә дә шушы төрле юнәлешләрдә үзләренең бөтен күңелләрен, җаннарын, тәннәрен биреп, иҗтимагый эштә аларның бит өстәмә үзләренең дә рәсми рәвештә эшли торган урыннары бар. Иҗтимагый эштә шушы эшне үзләренең кулларына, канатлар астына алып, bütün күңелен җанын биреп, биредә безнең менә август аенда без республика көннәрендә менә Люция ханым әйтеп узган Җырлый Гали фестивале. Иң көчле Җырлый Гали фестивалендә катнашучылар алар Казанда булдылар. Шаралар турында без сөйләшербез. Безнең реклама китер вакыт җитте. Һәм тагын ни өчен безнең милләттәшләр саны кимемәсен өчен нәрсәләр эшләргә кирәк? Бу хакта шулай рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таянуныкташ тапшыруы милләт җыены уңайыннан әлеге студияга без төрле якларда яшәүче милләттәшләребез җыйдык. Данис реклама киткәнчә әйтә башлаган. Шуннан да бик мөһим мәсьәлә, әле безнең тагын бер инде хәзер актуаль булып тора торган юнәлешләрнең берсе, ул да булса татарлар санын киметмәү. Шуннан да соңгы арада сизәбез, без шул ук мәсәлән 2002 ел, 2010 ел белән чагыштырганда кайсы регионны гына алма татарлар санының кими. Моның сәбәпләрен төрлечә аңларга мөмкиндер. Ләкин менә син чаралар дип әйттең. Ниндирәк тагын чаралар ярдәмендә без үзебезнең менә тамырларга кирип, кешеләрдә әле милли үзаңны да тәрбиялый алабыз икән. Мин аерым ассызыклап узыр идем. Беренчедән татарларның гына саны кимими. Әгәр дә без бөтен Россия күләмендә халык санын алу, статистиканы узган еллардагы җан исәп мәсьәләләренә нәтиҗәләр ясаган вакытта да аның бит сәбәпләре төрле. Теге үлем, демография, туучылар, үлүчеләр саны белән дә бәйле, илнең социаль-икътисади торышы белән дә. Шуңа күрә без Россиядә татар булып булачакбыз, әлбәттә, икенче урында без һәрвакыт ул санны киметү дигән вакыттан да төрле факторлар булырга мөмкин. Шул ук вакытта менә шушы кампания барышында без аерым басым ясыйсыбыз килә. Һәм аны менә безнең халкыбызга, милләттәшләребезгә дә ул мәсьәләне сеңдерәбез. Электрон җан исәпкә, электрон переписка басым ясарга кирәк. Чөнки электрон бүгенге көндә ул менә шушы шәхси кабинетлар аркылы бер гаилә вәкиле бөтен гаиләне татар итеп яздырып була. Яшерен батырын түгел, бүгенге көндә кайбер төбәкләрдә менә шушы җан исәпне теркәүчеләр, русча переписчиклар, шәхси фактор бик зур торачак. Һәм аларның ни рәвешле язуыннан да тора. Хәтта син үзеңне татар итеп язылып та башка милләтне язып куялар икән, син аны барыбер менә мәсәлән мин аерым тәкъдим итәр идем шушы переписной листны, менә шушы әлеге җан исәпкә бәйле булган теркәү кагазыңны син үзеңнең фотога төшереп ала аласың, синең дәлилең булачак. Һәм менә бөтен татар конгрессының милләт җыенында игълан ителгән бөтен татар конгрессының бөтен Россия күләмендәге халык санына бәйле кампаниясына мөрәҗәгатен
Ул біз бірге, біз бірдем. Ул купшы гына хавадан алынган сүзләр генә түгел. Бүгенге көндә чыннан да милләте без бердем. Biz millettəşlərimiz bilən hər daim элемтәдә торабыз. Әлбәттә, Zoom, VKS, elektron formatlar, онлайн форматлар, ләкин бернинди дә әлеге менә шушы онлайн форматлар алар халкыбызның менә татар мәркәзенә килеп бер-берсе белән аралашып, фикерләшеп, ул бер нәрсә алыштыра алмый. Мөхәммәд хәзрәт, сез менә ничек уйлыйсыз? Бунда милләт турында әйтәбез, халык саны исәпкә алдыннан да диннең йогынтысы нинди икән? Гадәттә бит инде нәкъ менә безнең шулай ук әдипләребез дә әйтеп килгән, милләтне саклап калган бер төп юнәлешләрнең берсе ул дин дип. Менә сез килешәсезме? Монда хакыйкать бар. Әлбәттә, бу күп кырыйлы мәсьәлә. Мәсәлән, Европа галиме Виктор Хьюго булай ди. Бер милләтнең бөеклеге аның саны күплегендә түгел, бәлки гыйлем ва мәгърифәт бәндәләренең күплеге белән билдәле булыр ди. Икенче бер галимнәребез булай әйтә салалар. Халык саны күбәйгән саен кешеләренең саны кими бара. Күрәсезме, нинди тирән фикер. Менә шушы вакытта, шушы җәһәттән мин шуны да әйтергәм. Менә көлтәне көлтә итеп тоткан бер нәрсә бар. Ул әлбәттә аны кысып бәйләгән бау булган кебек. Бөтен дөнья татарлары конгрессы бу эштә бик мөхәддәс эш алып бара. Мәсәлән, Башкортстаныбызга Бөтен дөнья татарлары конгрессының җитәкчесе Шахразиев Гали җәнапләре бик күп тапкыр килде. Һәм халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе итүче шәхесләрне таныту. Мәсәлән, генерал Шаймуратов, Азиз Ахитов, Мәгүбә Сыртланова, Җәлилчеләр. Күрәсезме, бу халыкның йөрәгендә бер дәрт, йөрәгенә җан өрде. Менә шушы ысуллар алар халкыбызның күңеленә бик хуш килде. Нинди тагын монда юнәлешләр буенча эш башкарырга кирәк икән? Кадиминур әфәнде, шунда төрле аңлаганча без төрле төбәктә төрлечә эш алып баралар, төрлечә эш итәләр. Милләттәшләре безгә мөнәсәбәттә төрлечә. Монда әлбәттә җирле җитәкчелектән дә тора. Бик күп бер, әгәр дә мәсәлән эшләргә ирек бирәләр икән, инде милләтебезне үстерергә була дигән сүз. Әгәр дә һәр даим кысып торалар икән төрле яклап, аңлашыла, милли эшчәнлекне алып бару авыррак дип. Менә сез үз мисалыгызда, үзегезнең төбәк мисалында нәрсәләр әйтә аласыз һәм нәрсәләр үстендә әле тагын киләчәктә дә эшләргә кирәк? Бу эшләрдә эшләү җиңел түгел. Чөнки кемгәдер бу ошамый, кемгәдер ошый. Анарга карамастан бу эштә эшләргә кирәк. Чөнки бу халык өчен. Бүгенге көндә алдан әйткән фикерләрдә без үзебезнең халыкны югалтырга тиеш түгел. Халыкны гына түгел, халкыбызда булган һәрбер кешене санга алып, исәпкә алып, менә санау вакытында һәрберебез миллионлаган татарга әйләнергә тиешбез. Анда халыкны танытыр өчен, менә бу эш өчен нәрсәләр? Үзебезнең балаларга оештырылган җирләребездәге мәктәпләр, аннары фестивальлар, буна җыен оештыру, сабан туйлар, һәрбер кем нинди эш алып бара халкыбыз өчен, татарлар өчен, ул үзенең эшен кертә. Халык үзе нинди эш алып барырга тиеш бу эшне? Халык эш халыктан тора шул. Анарга бөтен халык оештыручы була алмый. Менә оештыра белгән, булган кешеләр янына халкыбыз үзен мин татар дип тартылырга тиеш. Без аларга үрнәк булып, эш күрсәтеп, бергә оештырып шулай тартырга кирәк бу эшне. Ринат әфәнде, сез ничек уйлыйсыз? Милли үзаң ни дәрәҗәдә бүген? Аерым алганда менә сезнең төбәктә. Бүгенге без әйтергә кирәк инде бик дәрәҗәдә дип әйтеп булмый барбыр. Ничек булса да безнең Советлар Союзы томалангач, каждый регион субъект килеп чыккач, Татарстан үзе федеральный субъект, без төмән үзебез федеральный субъект. Әгәр дә инде бүгенге көнгә әйтсәк, мәдәни эш буенча да, мәгариф эше буенча да без укытучылар җибәрә алмыйбыз. Мондан Татарстаннан килә алмыйлар. Алай да булса, Татарстан менә бу бәйгене бүгенге көчләйтте. Ничек килеп чыкты улай? Галимнәрне үстердек.
Бізде бүгінге 30-ға яқын кандидат наук, доктор наук. Екіншіден, біз тарихшыларын өстірдік. Аларның санлары артты. Алар бүгінге халық таны башлады. Үшіншіден, біздің яшьләр татар қызы бойынша, жігітлер бойынша бәйләнділер, уже федеральный урынға шықтық, международный шықтық. Алар бірін танып, уже ғайлелер болашақ башлады. Нинди мероприятие, нинди генә булмасын Татарстанда, ул бездә аның отголосы килә. Без аны анда туры эшләтәбез. Бүген көнгә җиңел түгел эшләргә, милләт эшендә авыр эш. Алай да булса, без үзгәртәбез үзебезнең уйны, фикерне. Без бүгенгә саклау турында сүзне туктаттык. Без үстерү турында сүз апарабыз. Халык саны булсынмы ул, үзебезнең мәктәпләр булсынмы, укучылар булсынмы, ул хәлдән без тырышырга тиеш. Арттыру бүтін жерде, үстіру бүтін жерде. Үстіру дейбіз, Үтсе ханым, менә үстіру үшін нинди адымнар башкару керек? Менә мен шул хәтле түземсезлек белән көттем сезнең миңа сорау биргәнегезне. Менә безнең 60-ка якын бүлекчә бар Башкортстанда. Алар көн сайын нәрсәдер эшлиләр, халыкны җыяр өчен, үстерү өчен, балаларны аңлату өчен. Шундый зур чаралар эшләйбез. Менә 14нче елдан башлап, пока сездә Фәнис Фәтхи журналист булган вакытта нык ярдәм иттеләр. Аларның аркасында мин бүлекчәләрне күбәйтә алдым, чөнки алар матур итеп чараларны тыйынлы аша күрсәтә белделәр. Бүгенгесендә килеп, минем бик нык кытлык бу хәлгә. Biz zor çaralar işleybiz, halk kursun, anlasın, jiyilsin diye. Менә bu festival 2-3 gün vardı bizning. Bizga күрсәтергә кирәге. Менә folklor, менә Киров өлкәсеннән килделәр, күрсәттеләр, кыз сорарга баргач сөлгә бирешүне. Озанкайлар күрсәттеләр, бура күтәрүне, бергәләшеп күтәрүне. Менә шушындый әйберләрне халык күрсә, алар менә шул фестивальгә килгәчтән җанланып, тагын да ныграк эшлибез дип кайтып китәләр. Нәрсә әйтәсе килә, озанкайлар безнең бу елда бит инде регионара булды бу чара. Озанкайлар җиңделәр. Но безнең инде бу фестиваль 4нче тапкыр узды. Сөйләшү буенча конгресс ел сайын гран-прига ансамбльләргә костюм тегә инде. Быел безнең Бакалы районының Туганайлар ансамбле җиңде. Аларны Казанга чакырдылар. Алар Казанда да 1нче урынны алдылар. Шуны әйтәсе килә. Анда бер музыкальный белемле кеше юк. Алар авыл хатыннары, поселок хатыннары, районный центр ниләре. Менә шундый чараларда бәлки нәкъ менә милләтне үстерү эшләрен башкарырга кирәктер дә инде. Сез әйттегез, бик мөһим мәсьәләне берсен күтәрегез. Зария ханым, чыннан да бәлки журналистлар да эшләп бетермидер бу юнәлештә. Язалар, газетлар, журналлар язалар. Мин уйлыйм, шәхесләрне күтәрергә тиешбез. Менә халыкка эшләгән, милләткә эшләгән шәхесләрне, чөнки милләткә эшләгән кешенең гамәл дәфтәрләре ябылмый. Театрны күтәрергә, укытучыларга игътибар артырга тиеш. Менә минем бәхет ачкыч тапшыруым да һәр вакытта да шушы максатта тора. Без инде аны бар яклап та таратабыз, чакырабыз кешеләрне. Беренче урында менә шушындый саф телдә сөйләгән, яраткан эшен данлаган шәхесләрне күрсәтү, ул барыбер дә халык игътибарын бик нык җәлеп итә. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Данис, татарлар өчен журналистлар турында әйткән вакытта, әлбәттә безнең урта буын, улы буын дигән вакытта алар һәр вакыт татар булып язылачаклар. Безгә менә монда әйтелгән мәсьәләләрне яшь буынга җиткерү мәсьәләсе дә тора. Ул вакытта инде без айрым менә шушы масса күләм мәгълүмат чараларына. Яшь буынның бүгенге көндә смартфонда, интернетта булуы барыбызга да мәгълүм. Шуңа күрә менә бу социаль роликлар, видеороликлар, контент турында әйткән вакытта татарча мөхитле. Без аның буенча да шактый гына зур проектларыбыз бар. Менә безнең Ренат Хәмзиевич турында монда татар яшьләре, татар оешмасы турында әйттеләр. Мин ул фикер белән бик ризалашмамын, чөнки киресенчә Ренат Хәмзиевич җитәкчелегендә безнең Себер татарларын, бүгенге көндә алар ярты миллион диергә була Себердә яшәүче халкыбыз координацион үзәк төзелде. Һәм әлеге координацион үзәкнең бер юнәлеше айрым, һәм аның җитәкчесе дә әйтеп билгеләде, ул безнең татар яшьләре. Татар яшьләре Данис, бу очракта татарлар өчен милли җыенның әһәмиятен билгеләүдә нәрсә таян нуктасы булып тора? Бердәмлектә, бергә һәм бердәм булуында. Һәм үзеңнең халкыңа хыянат итмәүендә. Казанда әлбәттә җан исәпкә бәйле. Бик дөрес фикерләр. Казандагы милли җыен ул безнең татарларны берләштереп калмый, алга таба максатларында билгеләргә ярдәм итә. Шул очракта безнең милләтебез дә һәр вакыт үсештә булачак дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.